Әссәламегаләйкүм, гает бәйрәмнәре белән үзегезне. Рәхмәт яусын, вә галәйкүм әссәлам. Менә бүген коймак пешерәсез бит инде, мәхәллә халкын сыйлар өчен дин кардәшләрне бит инде. Нинди рецептуралар белән пешерәсез икән? Гомумән, гает коймагын кайчаннан бирле пешерә башладыгыз? Гает коймагын әниләр пешергәннән бирле беләм. Бала вакыттан ук. Әниләр менә шулай шуннан зуррак чиләккә без инде бала үстек. Арча районыннан, Терәл авылыннан мин үзем. Шунда әни безне зур чиләккә куя торган иде, шуны пешерә торган иде безгә. Менә шул вакыттан бирле беләм. Ә монда инде бер өч ел микән, менә инвестор белән эшли башлаганга шул килә. Әлхәмдүлилләһ. Шулай белән мәхәллә халкын җомга көннәрендә һәрдаим Аллага шөкер. Кайчак коймак ашыйсы килгән вакытларында шулай итеп пешерәбез инде, әлхәмдүлилләһ, шөкер. Сөбханалла, сөбханалла. Рецепты инде минеке, үземнеке на глаз дип атала. Булганына шуны сөтен салабыз, йомыркасын салабыз, майын салабыз, песогын салабыз, тозын салабыз, әлхәмдүлилләһ, шөкер. Шулай итеп ясыйбыз. Бик яратып ашыйлар, әлхәмдүлилләһ, шөкер, мактыйлар. Ярый, рәхмәт. Менә ингредиентларны теге күз карашына саласыз бит инде име? Үзем ие. Менә монда бүгенге дә сеңлем ясады. 5 йомыр, 5 йомырка салды, 1 литр сөт салды, ярты литр су салдым диде. Тоз, песок инде. Шипрә. Бик яхшы, бик әйбәт. Башлыйбыз инде, шуңа күрә дә була инде. Әлхәмдүлилләһ. Иң мөһим сер менә бисмилла белән башларга, иң изге теләкләр беләндер, әйме? Әйе, инде монда килүгә ике рәкәгатьләп тәхиятул мәчет намазы укыган вакытта Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз. Я Раббым, без көннәрне хәерле кыл, эшләребезне уңышлы кыл, җиңеллектә эшләргә насыйп ит, ризыкларыбыз тәмле булсын, бәрәкәтле булсын дип, шулай итеп дога кылабыз. Мәчетләребезгә, өйләребезгә, җирләребезгә. Бүген Бүген ничәдән башлап менә пешерәсез әлегесе? Алтынчы ярты булды микән, Иман синә? Иртә таңнан ук бит инде торып килеп, шулай. Мәхәллә халкы килгәнче, чәй эчәргә төшкәнче дип тырышта инде. Ярый, рәхмәт, изге гамәлләрегездән Аллаһ Тәгалә разый булсын. Барыбыздан да, амин, барыбыздан да. Ураза гаетләре белән сезне.